Күгәрсен авыл мәдәният йортында эшләп килгән оста бикәләр түңәрәгенә йөрүселәр үзләре сәхнә киемнәрен тегеп кия, башкаларга ярдәм итәргә әзербез диләр. Әйткәндәй, былтыр яңыртылган мәдәният усагына төрле йыһаздар, сәхнә костюмдары, музыкаль коралдар, спорт һәм техник корамалдар менән бер рәттә тегү машиналары алынган ине. Һәр шаршамбы тегеү-сигеү түңәрәгенә йөрүсе катын-кызлар был юнәлештең төрле юлдарын өйрәнә. Башта ябай әйберләр тегеп өйрәнгәндәр, хәзер инде үзләре катнашып килгән ак калфак фольклор ансамблена костюм, күлдәктәр тегәләр. Менә без хатыннар, хатын-кызлар, әбиләр дә бар, пенсионерлар ак калфак ансамбле оештырып җибәрдек. Шуннан үзебезгә акча җыелышып, барып, материаллар алып, күлмәкләр тектек. Үзебез менә шу күлмәкләрне үзебез тегеп кидек. Алъяпкычларны үзебез чиктек, утырып шу калфакларны, весен, яулыкларны үзебез алып, шайтып үзебез беренче татар киемен үзебез тегеп кидек. Хәзер менә Аллага шөкер, клубка киемнәр, яңа киемнәр кайтты. Бик матур. Ну, үзебезнең киемнәр безнең үзебезгә бик охшый, шуның белән чыгышлар ясыйбыз. Жырлар, менә жырлар өйрәнәбез кызлар белән. Менә бу татар күлмәге инде ул, менә бала итәкле итеп, менә итеп, шайтып тектек инде. Тасмалар белән үзебез чиктек, шушы бер төрле барыбызны кадәр бер төрле булсын дип, бер төрле чәчкәләр белән үзебез чиктек шушы ниләрне. Калфакларны, менә шу калфаклар барыбызның да бер төрле итеп, матур итеп тектек. Бер төрле материаллар алдык. Түңәрәккә йөрүселәр арасында төрле яшьтәгеләр бар. Мәсәлән, Шәмсия апай олы булуына карамастан тегү эшен яратып башкара. Яңа машиналар үзләре тегәти ул. Кружокка йөрүне без күптәннән уйлыйдыр инде. Менә әле шул нисектер Фәрәхия башлап җибәрде инде. Бер тәүдә миңа килде инде ул шундай оешма оештырыйга әле. Башка авылларда бар бит, башка җирләрдә бар бит, безнең кулдан килми менә дип. Шуннан башладык. Инде һәрбер әйткән кешебез берсе дә каршы килмәде, бик куанып йөриләр. Инде киемнәрне үзебез матур итеп тегеп кидек. Инде шул кадәр монда йөрисе килеп тора, инде йөргәннән йөрисе килеп тора. Яшәреп киткән кебек булдык үзебез дә. Шулай күңелле итеп, матур итеп төрле нәрсәләр тегәбез, өйрәнәбез, белмәгәнебезне өйрәтәләр, үзебез белгәнне без өйрәтәбез. Шулай итеп, матур итеп, куанып, шатланып яшибез. Менә илдә килгән авырулар битеп китсен, инде илебезгә исәнлек булсын илебездә, авырулар битеп китсен, инде куанычта, шатлыкта яшәргә язсын калган гомеребезне. Шулай матур итеп, җыелышып, бергә гөрләшеп, уйнап, биеп, көлеп яшәргә язсын. Тегеү эше менән бер рәттә шаршамбы көнде балалар өчен шашка, шахмат түңәрәге эшләп килә. Мәдәният усагы директоры Зәйдә Хайбуллина әйтүенсә, күгәрсендәр мәдәнияткә бәләкәйдән гашык. Халык һәм балалар театрдары, гармунчылар, катын-кызлар ансамбльләре, бейеү түңәрәгенә йөрүчеләрнең сыгыштарын авыл халкы яратып кабул итә. Үзләре лә ошо мәдәният тормышында кайнап яшәй. Әйтергә кирәк, авылдың оста бикәһе Рәмзия Халитова түңәрәк нигезендә корамалар кору эшен өйрәтә. Ул теккән корамалар һәрберсе үзе бер картина булып тора. Киләсәктә тегеү-сигеү юнәлешен үстерергә, яңынан яңа әйберләр тегергә ниятле күгәрсендәр. Апайлар әйтеп китте бит инде, безнең бик матур кружок эшләп килә. Менә шу авырулар аркасында гына әз генә туктабрак та тора. Бик күп кеше җыярга ярамый. Менә безнең бик оста кызыбыз бар инде авылыбызда. Ул нәрсәләр генә эшләми. Менә шушындый ласкутлардан ул төрле матур нәрсәләр эшли. Ул менә дөньялар матурланыр, Алла бирсә, шушылай итеп ул безне өйрәтер, күмәкләп, бергәләп эшләрбез дигән өметтә. Син туган тел аркылы